Менә җәмәгать кемдер уйлый, менә мин бер фикердә торам, мин хакта мәсәлән. Халыкны котырта дип, бәлки дип, тагы нәрсә дип, мин тик сорау дәрәҗәсендә тапшырыйм дигәнем. Сорау дәрәҗәсендә. Ассаламу алейкум. О, какие люди, какие люди. Салам, дорогой. Извините, одна рука у меня тут занята. Ассаламу алейкум. Ты про меня пишешь что-нибудь? Конечно. Хочешь, напишу? Давай. Когда встретимся? Ты где торгуешь-то? Подойду Я к здесь тебе. хожу, я же не торгую. Блин, слушай, можно тебе звоночек привязать, чтобы я слышал, где ты ходишь, чтобы я тебя сразу нашел? Куда ему, на ухо звонок прицепить или к ноге? К ноге. А его жена одобрит. Она будет знать, где он, возле каких девушек ходит. Вот. Что, как у тебя? Спасибо. Нормально? Нормально все. Видео снимаю. Позавчера, что ли, снял про наши отношения с казахским народом в Оренбургской области. Как у нас слова похожи стали. 11 тысяч с лишним народу посмотрело. 400 лайков за 2 дня. Ладно. Рафтам тобоздит. Ага. Менә җәмәгатьләр безгә өйрәнергә була. Ничек үзебезне тотырга. Кешене сорашкан булалар. Мен менә бер видео төшергәндә сөйләгәнем. Хатта алар ни дип килеп казак егетләре узып барганда без әти түбәдә утыра, эшләп без утырабыз. Нәрсәдер түбәдә бер эш, җәйге кухняда мәсәлән казак малайлар китеп бара, татар малайлар. Татар малайлары исәнләшәләр, китәләр тик. Исәнмесез дип. Казак малае килә дә тегене сораша, калкалай, апа аманбы, агай аманбы, бабай аманбы, балдарлар аманбы, сорашып китә. Әле ул хакта бер мәкаль дә бар татарда. Әле бер егет килгән дә бабайга. Мәкаль нәрсә инде? Мазак дисә була. Бабай ди нәрсә дип килгәндә исәнләшеп кенә бер нәрсә сорый башлаган тегеләрдән. Теге бабай әйткән, алай андый төстә сөйләшмиләр инде. Исәнме бабай, хәлләр ничек? Әби исәнме? Йорт исәнме? Балларыгыз исәнме? Туганнарыгыз, мал туар исәнме? Бәрен сорарга кирәк ди. Шуннан бу малай бер ничә көннән янына килгәндә бу бабайны. Шулай бабай кушканча сорый икән, тегесен монсын. Инде бер вакыт узгач бабай әйтә: "Я әйт инде, нәрсә, нинди максатың, нәрсә әйтергә уйладың син?" ди. Теге әйтә: "Сездә бабай сарайыгыз яный ята" ди. Шуны шикелле мазаклап чыгарганнар аны. Әйтәсем килә, менә яңа гына татар ханым белән сөйләштем. Менә аларның ханымлары базарда сата, мәсәлән, сирәк. Ашханада күрдем аларның, мәсәлән, ашханасы бар, таҗикларның ашхана дигән, мәсәлән, үзбәкнеке бар. Алар яулык бәйләгәндә бер тапкыр ишеттегезме, менә алар кычкырып, менә сатып алучыга кычкырып шулай ниткәннәр. Юк. Кешегә бер каты сүз дә әйтмиләр. Шуннан әле шул эшләгәннәр, кайсылар өйдә утыра, яри. Менә монда ирләр эшләп йөри. Безнең миңа алар көлемсерәп сөйлиләр. Усал теге базарда хатыннар дип инде. Менә сезнең ди килә ки базарга ди, аяк кием алырга ди, мәсәлән. Хатыны белән ди. Үзенә ошы ди, бuna ди, ботинка ди. Хатыны ашамый. Ул ди хатынына сүзенә ничектер тыңлап ди, алны китә ди, менә шулай. Сездә ирләр ди, хатынның сүзе белән генә торып йөри, шулай торалар ди. Ничек хатын әйтә, шулай торалар ди. Мазаклап, бераз шулай кимсеткән булып, ул инде төпле. Аның имеш сәбәбе дә бар, бер уйласаң. Ир кеше булса, ир кеше булырга тиеш. Ул
әгәр мәсәлән теге вкус диләр. Вкус әгәр дә ул булса, шунда вкус мәсәлән. Ул була. Әгәр дә ул хатында гына вкус, теге вкус дип урысча, татарча нәрсә иде? Тәм дип әйтеп булмый инде менә. Аңлый менә бу товарның стильный дип, модный дип, шундый нәрсәне аңлап тора мәсәлән хатын. Шул чакта минемчә ул җирле, шунда аңларга була. Гел көн сайын шул менә хатын ничек әйтә, шулай дип, ул минемчә менә ир дәрәҗәсен төшерми микән менә? Сорау рәвешендә мин шуны фикерне тапшырыйм дигәнем сезгә. Инде базарда шул теге бер ханым килеп, ялагайланып, исәнләшә. Мин әйнә уйлап торам, мин әйтәм, мин кешене теге урысча әйтмешли, теге кешенең йөзенә хәтерем минем көчле түгел. Шул мин тыйла ул белгән кеше дип. Чөнки ул бер вакытта мин таджиклар белән сөйләшеп торганда килде дә миңа акыра башлады. Ник син шулай тавышланып, кычкырып сөйләшәсең, базарда болай да бернәрсә ишетелми. Шунасын мин әйттем, ишеп киттек. Мин әйтәм, хатын-кыз иргә килеп акырып ята, таджиклар янында, алар бит көләләр менә, сездә хатыннар, сездә хуҗа булган дип. Килде ипле генә. Әйт, гафу итегез, түбәнрәк тавышыгызны булмыймы ди. Шулай әйтсә, минемчә 99 бөтен, ягъни процент ул кешенең әйе дип ризалаша да тыңлый. Ник кеше арасына килеп, шулай әче тавыш белән кешене рәнҗитеп, акырып, алай шундый тавышланып сөйләшмә дип акырып тора. Кайсы вакыттан ул хатын-кыз, татар хатыннары башында бер нәрсә бәйләмәгән дә яулык. Шунда базар сатучы, әле берсе ит сатучы анда ханым. Мин күзәтеп торсам, ул килгән кеше итне былай дип, ул бит гарәп илләрендә дә, бүтән илләрдә дә бар мәсәлән, товарны карый да, бәя бирә шулай. Сыйфаты түбәнрәк икән дип, бәясен төшерсен дип, бу кытырынып, акырынып, аларны сүгеп җибәрә. Мин тордым да әйтәм, шәһәр бит кичкенә, синне икенче көнне аларны баллы сүз белән, баллы тел белән чакырган буласың. Якыны алар килмиләр, чөнки сине белеп торалар. Бер көнне син аларны рәнҗиттең, бакырдың. Шуның кебек мин әйтәм, ул сиңа икенче килмәячәк. Ул хатын-кыз мәсәлән базарда акча табам дип, әгәр дә ул сатып алучыларга шулай яман тавыш белән акыргач, ул өендә, гаиләсендә ире булса, хәләл җифете дип, ул инде анарга ничек инде акыра? Аны инде без инде күз алдына да китерә алмыйбыз. Менә шушында Океан дигән менә тегеләйрәк бар ресторан. Анда мин газетта эшләгәндә шул сәүдәне, шунасын теге общественное питание дип, шуны язадырым, шул ресторанда безне беренче кешене, әллә мине генә сыйлаган иде. Килде официанты, ул аны җайлап кына сөйли. Ул бит җитәкче акырмый, җайлап кына сөйли. Теге курка йөгереп китте эшен эшләргә. Шул шикелле хатын-кызда бит кулында ире белән дәрәҗә итә ул, дәрәҗә мәйтәм. Идарә итә ире белән. Иренә кушса иплегенә тавыш белән ире шул аны буйсына. Ник менә мәсәлән алар беләләр. Сатып алучыга да гел бит шул әллә каян килгән көн сайын алышынып тормый бит ул халык. Гел шул урысча әйтмешли постоянный контингент сатып алучылар килә дә тора. Алар йөзеннән дә таныйлар хатта. Шунда бит кеше төсле ипле өндәшергә була. Кайдан чыккан ул менә куянчык дип әйтәләр шундыйларны. Ничә гаиләләрдә булдым, анда хатын-кызы идарә итә. Шунда да тавышы түбән генә ул, әкрен дә сөйли, ире аны буйсынып тора. Менә ничек акыллы хатыннар эшләр. Акылсыз хатын акырып, шыңгырып тик теге нәрсә дип кутырган эт шикелле үзен тоталар менә хатыннар. Менә гел ирләр яклы дип уйламасыннар. Ирләрдән дә җитәрлек була. Алар тәртипсезлеккә күбесе, кайсылары хөрмәт итми, үзен тотмыйлар. Гаиләдә инде башка бер ысул, ягъни способ калмаган, алар белән идарә итеп, шул тик акырмаса гына ансы да бар инде. Ул чакта инде сүз дә юк инде. Ул вакытта гаепләп булмый хатын-кызларны. Ире андый үзен шулай әшәке хулыкта булса, әшәке тотса. Менә җәмәгать шуның белән тамамлап торасым килә.
Бик ачуланмасагыз ярый инде.